Лачын, село Актаныш. Ворота хоккейного клуба «Салават Юлаев» защищает Валиуллин Амир, номер 33. Ворота команды «Лачын» защищает Емельянов Филипп, номер 53. На матче присутствует глава Актанышского муниципального района Фаттахов Энвер Малахович. Цуканов Егор, номер 3, команда Салават Юлаев. Команда Салават Юлаев играет в полном составе. отбор. Малым штрафом наказан. Ахметов АД, номер 18, команда Лачын. Команда Лачын играет в полном составе. Без кичә генә инде уйнадык ике уен, Бөгелмә һәм Бакалы белән. Икесендә дә без җиңү яуладык, Аллага шөкер, җегетләребез инде бирешмәделәр. Бүген инде без уйнайбыз Салават Юлаев Уфа шәһәре белән. Шулай ук җегетләребезгә уңышлар теләп калабыз, җиңү яуларлар дип өметләнеп калабыз. За задержку соперника клюшкой. Малым штрафом наказан Метельский Павел, номер 43, команда Салават Юлаев. Последняя минута второго периода. Мин шуннан кызыксынам хоккей белән. Минем башта оныгым уйнады, Мусин Марсиэль. Аннан соң менә хәзер ул инде укып чыгып, шушы ни буенча белде дә инде, физкультура буенча хәзер шушы команданың ярдәмче була инде, тренер булып йөри. Мин шуңа бик нык кызыксынам. Бәләкәй оныгымнан башланды. Бу минем хоккей каравым дигән кебек инде. Шуңа бик нык шатмын инде килгәнемә. Зур яшьтә булсам да, яратам хоккейны. Актаныш Лачын командасы да Салават Юлаевның икесенә чагыштырганда ничектер көчләре тигезләр кебек. Ну, әйбәт балалар тырышалар. Лачыннарны мин әйбәт җиңәрләр дип уйлыймын. Команда Салават Юлаев. Команда Салават Юлаев играет в полном составе. Турнир бит. Умышленный выброс шайбы. Малым штрафом наказан. Фахратдинов Тимур, номер 32, команда Салават Юлаев. Команда Лачан взяла 30-секундный перерыв. От лица близких, друзей и администрации клуба поздравляем Северьянова Кирилла, вратаря хоккейного клуба «Лачан», с днем рождения. Желаем крепкого здоровья, успехов в своих начинаниях и достижения наивысших высот в спорте. Салават Юлаев белән мин әйтер идем, русча әйткәндә, мы их водили. Без аларны йөгертеп йөрттек. Если әгәр дә по броскам анда или по моментам алсак, без где-то 30 на 10 выиграли аларны. Но табло, кызганычка каршы, таблода 0-1 цифрасы чыкты. Ну, монда объектив, субъектив сәбәпләре бар. Не будем, это хоккей. Менә шу, ну инде без шатланабыз, что Салават Юлаев, значит, Салават Юлаев ул Россиягә уйный. Менә Чаллыны бүген 9-га 2 җиңде. Ул Россиягә уйный. Россиядә уйнаган укучылар монда күренеп тора, пятеркалары белән килделәр. Ә безнекеләр төшеп калмады. То есть, минем әйтәсе килә, Татарстанның чемпионаты бүгенге көндә ул на уровне Россиядән ким түгел. Шуның өчен менә без әле Россиядә катнашырга, ну башта Татарстанда күрсәтергә кирәк үзебезне. Сүз дә юк, если в дальнейшем әйбәт кенә уйнасак, мин уйлыймын, Ингел Наович рөхсәт бирер безгә и Россиядә уйнарга.